Jildi, haydi, tezrek. Qarаңыз, bizning shahar yarışlari boshlandi. Ham bizga har bir sport turi bo'yicha bir kishi kerak. Kim endi? Aydagiz qaraymiz. Yugurishga kim boradi? Aynur. Hobo, nega Aynur tez yuguramini? Aynur ул флеш. Bir kunni ул fizika darsine so'ngga qolaydi. Menga шалтыратты да, men әле өйдән генә чыгам ди. Дәрес башланырга 5 минут калды. Беләсезме? Кыңгырау шалтыраганчы 30 секунд алдан килде. Ярар инде, ул көнне мин җәяү килдем диярлек. Ярар. Aynurning dars vaqtida ola yugurganini ko'rmadim albatta. Аңа мотивация кирәк. Артыннан үт җибәрсәк, тиз йөгерә. Yaxshi, bir sinab qararmiz. Tak, kurash. Men Ozodni taqdim etam. O'tgan yil Quyosh maktabida o'zgan yarışlarda aybat kurashdi. 5-o'rin oldikmi? Абый, нинди үшінші болсын? Икенче. Абый, bu yıl мен дә көрәштә катнашсам ярыймы? Мин инде 6 ай көрәшкә йөрим. Узган айда Азат белән ярышларда да катнаштым. Әйе, команда ясыйк. Борис тизрене. Тиздән мине дә җиңә башлый. Борис, ayda ertaga Azal bilan sparing ясый. Salatingni qararmiz. Mini futbol ham basketbolga komanda jiyamiz. Artur, sen kapitan. Marat, Ilgiz, Олег qopqashi kim bo'ladi? Almas qatnaша алмай ул кулын сындырды. Шулай шул. Бу проблема. Копкага ким? Бәлки 5-нче сыйныфтан Айрат Химуллин. Ул күрше подъездда яши. Без ишек алдында уйнаганыбыз бар. Копкада ярыйсы тора. Әйе, беләм аны. Яхшы, сөйләшермен. Абай, нишләп ел сайын бер үк спорт төрләре бездә? Әйдәгез, яңаларын эшләп карыйк. Мәсәлән, Белмим. Сноуборд, хоккей, биатлон. Артур, сноубордта йөрү өчен зур тау кирәк. Мин шул кадәр кар кайдан алыйм? Шәһәрдән җыелган бөтен карны бездә бушатсалар гына инде. Юк. Шаяртам гына. Сүз нәрсә? Абай, Абый,